Әсилә кызым белән икәү гөлбәнәк пешерәбез. Шулай бит кызым име? Элегелектән инде безнең татар халкы пешергән. Килен токмачы уздырганда шушы гөлбәнәк шикелле күпреп торган, матур булсын тормышлары дип, чәчәк кебек булсын дип гөлбәнәк пешерә торган булганнар. Менә без иң беренче савытка нәрсә салабыз әле кызым? Бисмилла. Ой, рәхмәт кызым. Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип башлап җибәрәбез. Моның өчен безгә кирәк була 4 йомырка сарысы. 1 йомырканың сарысы агы. Әз генә шәй содасы. Аз гына песок. Кызым, карап торыймы? Аз гына туз. Һәм инде пешергәннән соң өстенә сибәргә бу безнең шикәрне. Хәзер тугылыбыз барысын бергә кызым, менә карап та, син тугылсыңмы соң? Һә? Тугылсыңмы? Әйдәле, тугыла бирәле. Әйдәле кызым. Ай, тот икенче кулың белән. Курыкма. Ай, молодец. Менә минем кызым шулай итеп эшкә өйрәнеп үсә инде, Аллаһы бирсә. Аның әнисе дә шулай бик тәмле берләр пешерергә ярата, әнисе белән гел пешерә. Әле гөлбәнәк пешергәнебез юк идеме? Кызым бар идеме? Әйе, дәвамие. Менә хәзер үзем бетерим дә. Хәзер без камыр басабыз. Син басасың менә. Әйдә, син миңа он салып тор, ә мин басармын, яме? Әкрен генә сала кызым, әйдәне. Әйдә, тагын аланы. Менә молодец. Менә шулай итеп кызлар эшкә өйрәнеп үсәргә тиеш инде алар, име кызым? Әйдә. Сал. Менә андый вакытта һаман саен салмыйсың. Башта карыйсың, кирәкме, аны юкмы? Әгәр дә инде камырың катып китсә, тәмле булып чыкмый бит ул. Йомшаграк кына итеп камыр җыярга кирәк безгә. Тан эскенә генә салмыйча булмый икән әле. Эскенә бик каты ябышса да, йомшак булса да җайсыз була. Бик каты булса да әйбәт булмый. Шуңа күрә без аны йомшаграк кына иттереп. Камырны инде шул тиешле үзенең үзлеге беленә аның кулга ябышмый башлый. Шуңынчы изәбез дә, басабыз да камырны. Шуны кисәкләргә бүләбез. Һәм кисәкләргә бүлгәч тагын түгәрәкләп, әзерләп куябыз. Аның өчен бер салфетка кирәк була. Ул салфеткага каплап куябыз аны. Без камырны җәеп кискәнче кибеп китәрлек булмасын. Менә безнең салфеткабыз бар. Хәзер без аны шунда куябыз да, кызым. Менә байтып баскалыйбыз да. Шуны каплап та куябыз. Менә, әйдә без. Әйдә шулай итеп өйрәнәсең аны, кызым. Бик каты ымламаска кирәк. Алайса майяны ымласаң. Шуңа күрә камырны инде бик артык йомшак итмәдек. Әле булып җиттеме соң, кызым? Ансы булып җиттеме? Әйе, дәвамие. Карыйк әле. Булып җиттеме икән? Булган икән. Молодец. Хәзер менә моны үзең җыясың да инде. Җыя беләсең бит син, әйме? Шулаймы? Менә шунда хәзер син үзең басасың, әйме? Мин дә үземнекен басам. Була кызым, була, әнә шулай итеп җыя диде әнә. Кая? Менә шушындай телемнәргә бүләбез. Менә кисәсез инде. Берсез ич кисәсеңме? Менә бу яктан бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә бер тигезрәк булсын. И бу ягыннан да шулай итеп кисеп киясез инде. Ансы инде бу башыннан кисеп киясез. Шулай. Менә тагын җәй кырыйларыннан.
Buldu. Vahar. Ne хорошо, что тут пис. Тиграй, это письма. Җиде бала ашарга җиткерергә кирәк. Дүрттән 2 савыр егылмышка. Кабарып мәсәлә әзер тотмышым булган, кызартмый. Әзер киеп янына саклаган. Акына була. Хәзер мин аны эшермим. Бу кызларның кискән телемнәрне, кисәкләрне. Шунда менә уртасыннан гына айтып кысарга кирәк. Ябыштырырга кирәк. Nasıl pişirtiler? Bilinle. Hemen aşağı biraz jibiresiz de, jibiremiz de, İmrem'de marka salarız. Şimdi o. Sana var şimdi, öyle bir yere. Kısa bir içi salanalım. Bunları salarken. Kızım, Ede gördün mü kızım? Benim kızım bugün gülbenek pişirdi kızım. Ne bu gülbenek şu bulayındı. Ne bu gülbenek nelik? Eviler yeş kilinler kilgende pişire turgan bolganlar. Gülbenekleri mene şoy turmuşları gülbenek şekilde şolay kuprip, motor bulup, şişek atıp, motor itip yaşasınlar, tili pişirgenler. Oy üskenim rahmet yeme kızım. Raha soğumdu. Bizden indi şey içeriz hazır. Üstüne mene temli ittirip şeker onun sebep çıkıgar eyde sipmene olsana sip yeme. Mene şoy temdirek bol olmasan. Onu koynarı vakitte siberge yaramay. Koynarı vakitte sipsen ol eride yapışıp şitin bula. Mene bulay. Motor da bula, temdi de bula. Buldu mu kızım? Mene bizden gülbenek tamam ezir buldu şey içeriye. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Size temle pişirmeyen sizinle devam edelim. Şimdi temle. Temne bulsun gülbenek.